Хәзер дәресебезнең практика эшенә күчәбез. Балалар, әйдәгез әле без сезнең белән хезмәт итәргә өйрәнәбез. Теләсә кайсы эштә уңышка ирешү күп очракта анда катнашучыларның үзләре дөрес тотуга бәйле. Хезмәт күп төрле ихтыяҗларны канәгатьләндерергә ярдәм итсен, авыр йөк түгел, ә күңелле шөгыль булып булсын, нәтиҗәләре белән үзеңне дә, әйләнә-тирәндәгеләрне дә сөендерсен өчен түбәндәге кагыйдәләрне үтәргә тырыш. Беренчесе, эшне башлаганда ахырын уйла. Хезмәтнең максаты һәм нәтиҗәсен алдан уйлап куй. Икенчесе, ашыккан ашка пешкән. Эшеңне аңа китәчәк вакытыңны һәм көчеңне исәпләп планлаштыр. Өченче, оста нинди, эше шундый. Эшеңне уңышлы башкару өчен белемнәр һәм осталыклар тупла. Дүртенче, эшне авырсынган кеше шатлыкның ни икәнлеген белми. Күңелеңә ошаган эшне үзең эзләп тап, өлкәннәрнең үгетләүләрен һәм мәҗбүр итүләрен көтмә. Бишенчесе, теләк булса, һәр эш шума бара. Үзеңә таныш булмаган яңа эш башлаудан курыкма. Алтынчы, яхшы эш 2 гасыр яши. Эшеңне пөхтә итеп башкар, булган белемнәреңне һәм осталыкларыңны файдалан. Җиденче, түземлек булса, осталык та була. Максатыңа һәм хезмәтеңнең нәтиҗәләрендә ирешүдә катгый һәм түземле бул. Балалар, бу кагыйдәләр белән тормышта кулланырсыз дип өметләнәм. Практика эшебез тәмам. Киләчәк дәресләргә кадәр.